Тапшыруыбызга жылы иштәлекле хат килде. Бүген үзенең 54 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликова Наилә Исмаил кызы каршылый. Аны матур гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Шамил Хәнәфиевич, кызы Галия, улы Рамил, кияве Рамил, килене Әлфия, оныклары Али, Сулейман, Динара, кайнанасы Зәхирә апа, кода-кодагылары Равил һәм Наҗия, Мансур һәм Рушания һәм барча туганнары да котлыйлар. Безнең газизыбыз 1966 елның 25 июлендә Николаевка районы Зур Ширкли авылында дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы буларак ул кичкенәдән үк бик тырыш кыз булып үсә. Гүзәл чәчкәмне гомерлеккә яр итәргә миңа 1986 елның 26 сентябрендә язган булган. Мәхәббәт чәчәгебез, кызыбыз Галия 1 елдан соң туды. 5 елдан соң безне бәхетле итеп, нәсел дәвамчыбыз улыбыз Рамил да дөньяга аваз салды. Бүгенге көндә инде балалар үз гаиләләре белән яшәп, безнең тормышыбызга ям истәп, татлы оныкларыбызны да бүләк итеп өлгерделәр. Кадерлем, сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур туган көнеңдә Алладан тигез гомер сырым икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа, матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Худайдан. Бирсен инде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек, юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер үк айырмасын. Хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер үк Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышыңны зинһар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын. Авырлыклар йөрәк сизмәсен. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың? Никадәр без бәхетле икәнне? Син янәшә бездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерле бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авыздан йөзелми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Наилә Исмаиловна, без бу җылы котлауларга шулай ук кушылабыз һәм дөньяның бар изге теләкләрен теләп, балаларыгызның музыкаль бүләгендә сезгә юллыйбыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.